Исенсиз эфирда хабарлар, студияда Айгүл Хусейнова. Хабарчыларыбыз күзәтүләреннән түзелгән яңалыклар чыгарылышының төп темалары алдағы минутларда. Баулы мәктәпләрендә туклану сыйфаты ничек? Класса, это утвержденная уже республикой, Роспотребнадзором, поэтому это мы не мы принимаем. Халык жиыннары дәвам итә. Главы сельских поселений практически не уделяют внимания состоянию законности, состоянию преступности на веренных ей территориях. Яңа Баулы ауылына имам хатип сайладылар. Жерегездә күргәсездер, ишектә элнеп тора ислави. Мына мондый плакатлар һәр бер гезгә куела шулай. Олысы бар, кешерәге бар. Шулай ук мәшһиттә инция ничек тә менә шул кеше күбрәк йөри торган җирдә мына шул әйберне дә инция яхшы була. Шәһәрнең берничә мәктәбендә кайнар ризык сыйфатын тикшерделәр. Әлеге комиссия яңа мәктәп проекты кысаларында оешкан. Аның составына иҗтимагый совет әгъзалары, бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил, депутатлар корпусы һәм ата-аналар комитеты вәкилләре керде. Тулырак алдагы видеоязмада. В 5-й школе у меня трое детей учились. Старший уже закончил. Второй тоже 9-й закончил, в 3-й, 8-м классе сейчас. Они все питались здесь, никогда не жаловались на питание. Но в последнее время 3-й, который здесь учится в 8-м классе, от питания отказался. Ну как отказался? На бесплатника перешел. Азиза Ахмет кызы сүзләренә караганда, хәзер аның баласы мәктәптә ашаудан баш тарта, күбрәк улашамлыкны өйдән алып килә. Мам, невозможно это кушать. Вот примерно элементарно показал, что это... Там классом они снимали, каша была, вот так перевернули, каша даже с тарелки не упала. Вот это после этого он перестал вообще кушать. Беренче булып комиссия әгъзалары шәһәрнең 5-нче санлы мәктәбендә булды. Биредә 454 бала белем ала. Безнең төшерү төркеме мәктәптә булган орала башлангыч сынып укучылары төшке ашка килде. Район мәктәпләренә һәм балалар бакчаларына азык-төлек продуктларын Дениногорск шәһәреннән Гитара оешмасы китерә. Ул продукция нигездә ярым фабрикатлар. Мәгариф бүлеге начальнигы Дарина Ганиева сүзләренә караганда, әлеге оешма балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә узган елның гыйнварыннан хезмәт күрсәтә. Комиссия әгъзалары продукция саклана торган азык-төлек блогында булдылар. Биредә тавык итеннән ясалган әзер котлетлар, аларны Витар җәмгыяте җитештерә. Шулай ук мәктәп ашханәсенә ясалган балык котлетлары да китереп торалар. Рыбные котлеты, ну честно говоря, вот рыбные котлеты, они из Минтая, и получается, что очень любят. На сегодняшний день мы пересмотрели с ними старое меню, и уже рыба будет у нас тушеная, порционная. Район башқарма комитеті жетекшісінің социаль мәселелер бойынша орынбасары Илмира Хуснулина сөзләренә қарағанда, үлкен сынып оқушыларының менюлары да башлангыч сынып оқушылары белән бір диярлік. Единственная разница немножко там будет во фруктах, наверное, да, вот такие дополнительные фрукты, соки в старших классах не будет. Но вот гарниры, горячие блюда, они уже адаптированы именно к меню первоначальных классов. Мәктәп ашханәсендә хезмәт куючы Гүзәл Лигаева сүзләренчә, алар килгән продукцияны үзләре кабул итеп алалар. Ну как бы мы каждый приход, который приходит, мы смотрим, конечно, все это обсуждаем. Вот сейчас чай поменяли нам. Комиссия әгъзалары Баулының беренче мәктәбендә дә булды. Биредә 212 бала белем ала. Алар 4 тәнәфискә бүленеп туклана. Работаем по примерному 12-дневному меню. Питаются 100% всех детей. Но есть льготная категория детей, которые питаются только на 8 рублей. Их количество составляет 15 человек. Биредә комиссия әгъзалары шулай ук азык-төлек блогы буенча уздылар һәм пешекчеләр белән аралаштылар. Нурия Якупова мәктәп ашханәсендә 13 елдан артык эшли. Аның сүзләренә караганда, кайчандыр ул балалар өчен азыкны үзе әзерләгән, камырдан төрле ризыклар пешергән, итен ит тарткычтан үткәреп котлетлар ясаган һәм ул ашамлыклар балаларга бик ошый торган булган. Раньше, конечно, мы все сами делали, а сейчас же нам все завозят, поэтому за котлеты я не выручаюсь. Раньше мы сами делали, у меня 100% гарантия была, что они вкусные, что они добросовестные. Мы все делали утром. Выпечки делали тоже утром, мясо крутили, рыбу, все мы заготавливали утром. У нас не было, чтобы что-то с вечера мы делали.
Комиссия нишләп тур мәктәпләргә иртәнге сәгатьләрдә килде. Бу вакытта башлангыч сыныфларына туклана иде. Ә бу көнне өлкән сыныф укучылары өчен нәрсә әзерләнгәннәрен безнең төшерү төркеме күрми дә калды. Айгөл Хөсәйнова, Эмил Бәйрәмов, Баулы телевидениесе. Шушы көннәрдә бер баулылы халык контроленә хат юллаган иде. Ул пластик шешәләр өчен аерым чүп контейнерларының тулып ятуын, аларны алып китмәүләреннән зарланды. Безнең төшерү төркеме махсус рәвештә чүп савытлары урнаштырылган мәйданчыкларны йөреп чыкты. Шуп саутлары һәр вакыт тулы, бик ямсез күренеш шупны даими рәвештә чыгарып торуыгызны таләп итәбез дип яза автор халык контроленә. Урамнарда шуп саутлары урнаштырылган мәйданчыкларның берничәсен урап чыктык. Ныгытып тулган яки тулып, тузып яткан мәйданчыклар юк иде. Бары тик Салих Сәйдәшев урамында гына шуп сауты тирәсендә яңа ел шыршылары һәм зур булмаган төзелеш материаллары тезелгән иде. Анысын да җавапсыз кешеләр саутка салмый киткән. Махсус пластик шешәләр өчен куелган шуп контейнерларын кайчан, ничек чыгарылуы хакында без Михуборка Кама оешмасының Баулы районы юнәлеше буенча җитәкчесе Илдар Асадуллиннан белештек. Җитәкче сүзләренчә, пластик шешәләр җыелган контейнерлар 2 атнага бер тапкыр алып китәләр һәм моңа бәйле бернинди дә проблема юк. Әлеге махсус пластик шешәләр өчен булдырылган чүп контейнеры янына килгәндә күрәсең, инде сукмакка күптәннән кеше аягы басмаган, димәк инде кешеләр гомуми чүп контейнерына пластик шешәләрен дә ыргыталар дигән сүз. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидениесе. Урамда берничә көн инде язгы һава торышы тора. Кайбер күпфатирлы йорт, бина түбәләрендә боз сөңгеләре барлыкка килде. Аларның кинәт төшүе янәшәдәгеләргә бәхетсезлек очраклары китерергә мөмкин. Биналарның түбәләрен кар һәм боздан чистартып торырга тиешле оешмалар һәр көнне бу турыда кайгыртып чаралар күрергә бурычлылар. Зур боз сөңгеләре автобус тукталышына алып баручы тротуар уза торган бина түбәсендә барлыкка килгән. Көн буе бу сукмак буенча кешеләр уза. Ә боз сөңгеләре теләсә кайсы вакытта өзелеп төшәргә мөмкин. Баулылы Лариса Чернышовага автобуста еш йөрергә туры килә. Автобус тукталышына алып баручы тротуар түбәсендә салынып торган боз сөңгеләре турында ул белә. Шуңа күрә ул урынны машина йөри торган юлдан урап узарга мәҗбүр. Можно вам задать один вопрос? Смотрите, какие у вас сосульки висят. Из-за этого сюда спустились на дорогу, да? Да, конечно. Они сейчас упадут, если... Ага, очень страшно, так ведь? Да, очень страшно. Угу. А так, сами увидели или вы нас увидели? И нет, спустились... я вообще сама... И сейчас это так висит. Не первый раз. И там вообще даже снег был сильный, свисал. Шундай ук боз сөңгеләре Энгел сурамындагы йорт түбәсендә дә эленеп тора. Йорт яныннан шулай ук тротуар үтә. Бу уңайдан без шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Алар әлеге урамнар буенча узарга һәм проблеманы хәл итү буенча чаралар күрергә вәгъдә бирделәр. Кернизендә боз сөңгеләре хасил булган кар катламы салынып торган биналар һәм корылмалар янында автомобильне дә калдырырга ярамый. Моннан тыш бузланган тротуарларга да игътибарлы булыгыз. Гадәттә боз сөңгеләре астындагы урыннар күбрәк бузлана. Айгөл Хөсәйнова, Эмил Бәйрәмов, Баулы телевидениесе. Баулы районының авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Аның чираттыгысы Салих авылы җирлегенә керүче Хансуар авылында булды. Җыенга санаулы гына кеше килде. Отчет докладлары тыңланды. Халык арасыннан торып бер кеше дә сорау белән мөрәҗәгать итмәде. Баулы районының авыл җирлекләрендә халык җыеннары дәвам итә. Аның чираттагысы бүген Хансуар авылында булды. Тыңлап карыйк. Халык җыены гадәттәгечә авыл җирлеге башлыгы Захид Галләмәтдиновның отчет доклады белән башланды. Бүгенге көндә Хансуар авылында 280 кеше теркәлгән булса да, аларның 130-ы гына авылда яши. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләр безнең 9 кеше, бюджет эшмаларында 36, нефтяникларда 185, төрле сферада 296 кеше эшли. 18 яшьтән 27 яшькә кадәр булган президентлар саны 20 кеше. 20 елда 5 бала туды, 15 кеше вафат булды. Җирлек башлыгы сүзләренчә, ел дәвамында авыл җирлегендә байтак кына матур эшләр эшләнгән. Мәсәлән, авылда яшәүчеләр һәм аннан чыккан кешеләр кайтып, җәй көне зур өмә ясаганнар. Уртак көч ярдәмендә авыл эчендәге юл кырыйлары, зират һәм аның территориясе чистартылган, мәчет эшен юып чыгарганнар, шулай ук клуб яны ихата белән уратып алыну да халык күңеленә хуш килгән. Чөнки узган елда әлеге мәсьәлә күпчелектә ризасызлык тудырып, хәтта халык контроленә үк хәбәр ителгән булган. Авыл җирлеге башлыгы терлекчелек хакында сөйләгәндә мактанырлык уңышлар булмавын әйтеп үтте. Терлекчелек буенча без теге гасырда калганбыз дип башлады ул сүзен. Да, тормыш җиңелдер, күп генә хуҗалыклар бүген телевизордан карыйбыз. Нык итеп алга киттеләр, маллары да артты, аларның технологияләре да артты, аларның техникалары да
Без, конечно, может, менен да көп байыптыр, может, тұрмышының да шылай русысы, шындай рапқа көргілгендер. Біз тәрек ғасырда қалдық, әлі Рамилхат Көңішпенде еріп шектік фермана. Да қуандыра, что біз әлді есен. Но в то же время біз тәрек ғасыр кішілері екендегі бізіне, үзіміз де біліп тұрамыз. Бізге ұмтыру жоғалға керек. Но ұмтыру деген әйбір тұршы ұндай, бүгін бізге біркімді кредит бермей, кредит алыр үшін керек залығы имуществы, әбіздің залыққа салдырға, нормалі кредит алырға ақша пазбар еді. Барлық доклад шығышлары тыңланды. Халық орасыннан біргіне сұру білінді мүрежағат етуші болмады. Жиынның бошқа ауылларға қорағанда тыныш өтуі, халықның барлық проблемаларында ауыл жерлігі оша хәл итебілуінде. Индира Сайфулина, Эмиль Байрамов, Баулы телевинесі. Николашкина ауылында да халық жиыны болды. Оның барышында ауыл халқы өзлерін бұршыған сұрауларға жауаплар алды. Толырақ Қадрия Ғимазова материалында. Ауыл халқы алдында Новозарещенск ауыл жерлігі башлығы Светлана Багижева хисап тұтты. Оның шығышынан көрінгенше хисап шырында Николашкина да яқшы өзгәрішлер болған. Ең әхемиятлі вақиға федераль трассыдан ауылының Измайловыға шығып кеткен үлішіне қадар елны капиталь ремонтлау. Светлана Багижева Николашкина да болған проблемалар турында да сөйләді. Шуларының ең мүхиме су линияларының тозуы. Также иногда возникают вопросы у жителей, проводится ли исследование воды. Я хочу сказать, что лабораторные исследования проводятся, как положено, каждый год. Санитарно-химические, радиологические один раз в год, а бактериологические, как того требуют санитарные нормы, ежеквартально на сумму 97 905 рублей. Ул район жетекшілігіне мұражағат етіп, ауылының шиста су білен тәмин ету системаларын реконструкциялау программасына кіртуіні сұрады. Ауыл жерлігі башлығы сөзлеріне қорағанда күзетшілік органлары су білен тәмин ету объектларына қызмет көрсетуіні мақсуслаштырылған предприятиеге тапшыруыны тәләп етті. Әмме әліге мұндай тозған қожалыққа қызмет көрсету үшін жауаптылықны өз үстіне алырға тілеушілер жоқ. Бұл ішке ерікті жәрдемшілер жәлеп етіп, ремонт һәм қызмет көрсету үшлерін өз күшлері білен башқарырға тура келе. Николашкинада да халық пассажирлар юрту проблемасын көтерді. Жиында қатынашыларының сөзлеріне қорағанда, ғынвар ойында автобуслар отна бойы үйірмеген. Дело в том, что у нас проблема с автобусом, потому что автобус сейчас стал частный. И были морозы, неделю вообще не ходили, мы выехать не могли. И в больницу невозможно проехать. И в больницу невозможно проехать. Может, что-то как-то объясните нам по поводу автобуса? Сегодняшний день. Все-таки перевозки восстановлены. У нас сегодня на Шалты, так скажем, автобус уже ходит. И вот, к сожалению, вот те неудобства, которые возникли у населения, я за это сам лично приношу перед вами извинения, но мы будем стараться, чтобы и подрядчикам разговаривали, чтобы все-таки не срывать эти. Жизнь должна вернуться в нормальное русло. Береде де сукбайетлер темасын читлетіп өтмәділер. Шығыш ясаушылар ауылдашыларын үзлеріне иелештірген жуан иелер үшін жауаплылық тұярға үндеділер. Айгүл Хусейнова, Қадрия Ғимазова, Артем Артемьев, Баулы телевидениесі. Болының үзек ғали мәшетінде район имамларының шираттағы көшме отырышы ұзды. Отырышта күнек күншығыш түбек қазы Марат Хазірет Мырданшында қатнашты. Жиынға Баулы районы ауылларында халыққа қызмет көрсетуші барлық имамдарда келген еді. Жиын башында Мұрат Хазірет Мәрденшин оларға имам вазифалары халық білен, бигрек те ешлер білен ішілу керекілігін осызықлады. Шушында күш келетірген уақытта біз имамнар нәсе таяныш болға тиеш. Мына шушы тынышлықны алып бару, мына шушы ішлерімізді алып бару, біз таяныш болға тиеш. Біздің мәхәлләләребізді. Утырыш барышында шәһәр һәм ауыл жерлекләре мәчетләренең эшенә йыллық нәтиҗә ясалды. Шулай ук бүгенге көндә иң актуаль проблема туган телдә оралашу, туган телдә динне өйрәнү һәм өйрәтү мәсьәләләре дә күтәрелде. Күргәнсездер, ишектә эленеп тора ишлаби. Менә мондый плакатлар һәр бер кезгә куела шулай. Оласы бар, кешеләге бар. Шулай ук мәчеттә иң сән ишектә менә шул кеше күбрәк йөри торган җирдә менә шул әйберне дә ничек яхшы була. Аның кызы белән нинди телдә сөйләшәсез. Әлбәттә, беренче чиратта үзебез аны тәртипкә китерәйек.
Энвер Хазрат Хамитов ел дәуамында актив болған хазратлерге де рәхмәтін жеткерді. Мисал үшін Тотарқонзы ауылы мәшеті газ білән яғып жылытуға көшкен. Әлеге іш бойынша ауыл имамы Инзил Хазрат бойтақ күш қойған. Шулайық Васкины Туйралы ауылы мәшеті түзіліші де түгелленіп келе. Мәшетіні Рамазан ойында тонтаналы ошылышқа әзірлейшеклерін Рафаил Хазрат жеткерді. Тик әлеге мәшетті әшленәсі ішлер бойтақ. Бүгінгі күнде де мәшет бинасының ішкі яғында да, тышқы яғында да түзіліш ішлері бара. Негізді ол ішлеріні Рафаил Хазрат өз ғойлесі білен башқара. Исергеп оулы мәшеті бинасы білен бір реттен музей бүлмәсі түзіле башлауы да сүйінішлі хал екенін Энвер Хазрат осызықлап өтті. Исергеп мәшеті имамы Комил Хазрат сөзлерінше, әлігі іште башқа имамларының да тәқдимләрі орынлы болашақ. Шунлықтан келесі жиынны Исергеп мәшетіндә өткәру кереклігін әйтті. Фундаментын түзіп тұрғаны бейлінде стенасына 144 мәңнік ақ құлықлар кетіптірді. Шындашушыларына көтәптірге есәплейбіз енді мұның енді не бойынша тігі архитектурсыға түзілішінің сейфаты әзірек өзігінің мұнашысы сіздің жетекшілік көзілігінден қарап әзірек кенгішілерігіз білен ердәм етерсіз енді жиылышқа жиналғыз. Жиын барышында яңа бауылы ауылына яңа имам хатип та белгіледілер. Бұл үш тауыш беру білен башқарылды. Имамнар бір тауыштан Хосим Хазрет Хабиповны сойлады. Ол ұрысуда Фәнис медресесін тәмамлаған. Яңа вазифасында оңа оңышлар тіленді. Шулайық тізден Қозан шәһәрінде ұзашақ 8-ші съездға бару хақында да фикір алыштылар. 12 апрель күні сайлау болашақ. Біз енді біздің райымнан, сіздің де райымнан біз өзіміздің шушы вазифаны алдағы 4 жылда алып барар деп үмітленеміз. Муфти Камил Хазрет, бас қазы Джалил Хазрет. Индир Сайфуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидениесі. Баулының балалар үзәк китапханасында интеллектуаль ойын узды. Оқушылар йорты алдында ашылған сәләт клубында қатнашушылар шәһәр мәктәбе оқушыларын балалар үзәк китапханасында жиде. Шара язушы Хади Такташ туына 120 йыл тулу уңайынан үткәрелде. Біздің үсім тапқырлар, біздің девиз тапқыр жеңер отырмас, сіздің ол тұрмас. Интеллектуаль ойын 5 турдан тұрды. Иң бірінші турда оқушылар сөзлер тәржімә етті. Екіншісінде Хади Такташының тұрмыш жолы һәм иҗатына қойылған тест формасында сұрауларға жауап берділәр. Үшінші турда музыкаль классик һәм заманча әсәрләрне күйлеріне тыңлап белгіләргә тиеш булдылар. Һәр турда оқушылар кызыксынып бар көчләрен салып жауаплар эзләргә тырышты. Минем бу уеннарда катнашканнарым юк иде. Менә беренче тапкыр. Бу уен миңа бик кызыклы. Бірінші турда бізге сөзлеріні тәржіме айтырға берілген еді, но онда күйін сөзлер бар. Сенің үшін күйінірақ сөзлер бар? Әйім. Әміне екінші турды құшады ма сен? Әйі, шоды. Біз Ходи Такташының биографиясын өтіп кеткен едік, шуңа ол тур бек жеңіл болды бізге. Ойын озағында жеңушілер белгіленді. Бірінші орынға 6-шы мәктеп, екінші орынға 2-шы мәктеп, үшінші орынға 3-шы мәктеп оқушылары лайық болды. Айгүл Хусейнова, Эмил Байрамов, Баулы телевидениесі. Хөрмәтле телевизор қараушылар, бұл сізге жеткересі сұңғы хабарыбыз еді. Алдағы минутларда ял күннәріне хауа тұрышына синоптиклар фаразы. Хауа тұрышын біз бағалар оқуында давам етебіз. Езгі жымға күннәрі файдалы һәм күңілі яллар тіләп, мен сіздің білән сабылашам. Өзігізді һәм яқынарығызны сақлағыз. Сәлемет болық. Бишінші февраль, жымға, қорлы яңғырлар күтілі. Түнде 1 градус салқын, күндіз 1 градус жылы. Жел күньяктан секундына 8 метрға жете. 6 февраль, шимбе, айызушан бұлытлы күн күтілі. Түнде 18 градус салқын, күндіз 12 градус. Жел күньяктан салқын, секундына 6 метр. 7 февраль, Якшембе, қор яуашап, буран. Түнде 19, күндіз 18 градус. Жел күньяктан секундына 6 метр тезлікті. Алдағы атнада салқындар күтілі, жылы етіп киініп еріңіз. Thank you.
Внимание! Только 10 февраля в среду в торговом центре здания ДНС состоится грандиозная распродажа казанских шуб. Акция «Обменяй старое на новое» и получи скидку. Ждем вас по адресу улица Пионерская, 11. ООО «Стройматериалы Странэк» реализует со скидкой до 20 февраля 2021 года. Фундаменты ленточные, железобетонные перемычки, фундаментные блоки. Ответ хранения на территории предприятия без оплаты. Телефоны 34-767-557-00-8-903-7-30-441-85-8-927-945-29-75. Помните, кредит – это не только шанс купить что-то новое, но и определенные обязательства. Оценивайте свои возможности, прежде чем брать деньги в долг. ООО «Стройматериалы Странэк» реализует со скидкой до 20 февраля 2021 года. Фундаменты ленточные, железобетонные перемычки, фундаментные блоки. Ответ хранения на территории предприятия без оплаты. Телефоны 34-767-557-00-8-903-7-30-441-85-8-927-945-29-75. Внимание! Только 10 февраля в среду в торговом центре здания ДНС состоится грандиозная распродажа казанских шуб. Акция «Обменяй старое на новое» и получи скидку. Ждем вас по адресу улица Пионерская, 11.
Острые материалы «Странэк» реализуются скидкой до 20 февраля 2021 года. Фундаменты ленточные, железобетонные перемычки, фундаментные блоки. Ответ хранения на территории предприятия без оплаты. Телефоны 34-767-557-00, 8-937-30-441-85, 8-927-945-29-75.